Елебізді көтәрліш түзіклендіру еллары. Дәшшәтлі бейік ватан соғышы біткенге бір дісті ел өтіп кеткен. Хызмет сөйші халқыбыз шәһәр ауылларына тіргізе. Иртегәсі күнге үміт ұятып, балалар туып тұра. Тізіліп тұрған жинақ қына ауыл йортларының мұржаларынан түтін шыға. Жылы үйлерді илгіш ұтылары балқи. Шушынды илахи тыныш күннәрнең берсендә Газиз Башкортстаныбызның билгеле районнарының берсе булган Чишма районы Палмаш авылында Шамил исемле малай якты дөньяларга килә. Нәнәсе Миннур апа белән картатасы Хабибулла абзый оныкларын сөенеп каршылыйлар. Кызлары Зөлхәбирәгә һәр чак терәк таяныч булып, ата-инәсе Шамилне дә җылы канат астына алалар. Улыбыз ишемәсен дип, кичләрен ойыкбашлар бәйләп утырыпчы, әкиятләр сөйләп йоклатучы нәнәсен Шамил бик тә ярата. Хабибулла абзыйның күркәм гаиләсендә оныклары Шамил кешелекле, кичелекле, ярдәмчел булып үсә. Бу заманнарда күпләр путевкалар белән Донбасска юллана иде. Зөлхәбирәнең сеңлесе Зөлфирә дә шунда общежитиега урынлашып эшләп йөри. Апасында ул Донбасска чакыра. Тәуекәл яш хатын улын җитәкләп юлга чыга. Донбас еллары бала чагы Шамилнең хәтеренә уелып кала. Зөлхәбирә үзенең ышанычлы терәге булырлык ир егет Хикмәтулла абзый белән дүрт бала тәрбияләп үстерәләр. Шамил, Хакимулла, Салават, Зөлфия. Үз башлары бөтен, тамаклары тук, эшчән дә булып үссеннәр балаларыбыз диеп, ата-инәләре балалар үстерүгә, тәрбияләүгә бик күп көч салалар. Шамилнең күңелендә атасы Хикмәтулла чын һәм дөрес кеше булып урын алган. Бәләкәч Шамилне дә феләк өстенә ултыртып, су ташулары да күз алдында. Чилебегә күчкәч, Шамил мәктәпкә укырга бара. Аны тәмамләп, әнкәсенең теләге буенча башнакчы һөнәрен үзләштерер өчен укуын дәвам итә. Укып бетергәч, Шамил эшкә Уфага кайта. Башта Зөлфирә апаларында, соңыннан общежитиега күчә. Газиз туган җиребезгә, туган якка карата нәнәсе Миннур апа, картатасы Хабибулла абзый бәләкәй чакларында ук сөю тәрбияләве үзенекен итә. Шамил туган якта яшәү, хезмәт итү дөрес адым булуын аңлай. Уфа бистәсе Нижегородка фанера комбинатына урынлаша. Чит якларда юксынып йөргәнче, туган якта яшәү күңеленә хуш килә. Шушы елда Шамил Уфада орышыктай бетерелеп эшләп йөрүче, уттай җитез, чибәр кыз Флисә белән таныша. Сылу уңган кыз бар күңелен биләп ала. Кыз да егетне бик ушата. Шамил гаиләдә иң зур бала буларак, җаваплылык, үз эшенә талапчанлык сыйфатына ия була. Дөньяларын алга җибәреп, яхшырак, ныклы яшәргә тели егет. Шамил абзыйсы Раил яшәгән Казахстан тарафларына юллана. Бу вакытта Флисә армиядагы энесе Фәүдәтне күрергә Ригага киткән була. Язмыш төрле тарафларга йөртсә дә, 8 айдан соң Флисәнең эшенә Шамил дусты Филигат белән килеп керәләр. «Миңә срочно өйләнергә кирәк», ди Шамил. «Тәвәккәл таш ярган» диләр бит. Флисәнең туган авылы Карачада туйлар туйлап, ике ялкынлы йөрәк, матур гаилә корып җибәрә. Шулай итеп Фәтхинур абзый белән Гыйздинур апаның искиткеч уңган кызын Шамил үзенә гомерлеккә яр итә. Сынаулар алдында сыгылып төшмәс, бер эштән дә чиркәнеп тормас җитез кыз Флисә дөнья көтерлек ир узаман Шамил белән бар килгәннәрдән булып чыгалар. Шамил сарыкчылык эшендә алдынгы совхозда эшли. Флисә дә тик тормый, сакманчыса һөнәрен үзләштерә. Совхозда алдынгылар рәтендә булып, Шамил төрле совещания, җыелышларга, командировкаларга йөри. Монголияга да эш тәҗрибәсе алырга барып, фәһемле киңәшләр алып кайталар. Яхшы эше өчен Шамил Юнусов 13-нче маркалы Жигули белән билгеләнә. Монда алар өйледә була. Башта Сәмән йортта торалар, шуннан 2-нче этажда 3 бүлмәле фатирда яшиләр. Аннан инде совхоз биргән 2 хуҗалы зур йортка керәләр. Менә дигән 2 ул табып, Илдар белән Илшатка дөрес тәрбия биреп, аларны укытып, эшкә өйрәтеп үстерәләр.
Флися узе прописка буенча Уфа кыза. Иске йорт сүтілгәш, бу гайләгә башкалабызның Губайдуллина урамыннан 3 бүлмәле фатир бирелә. Шушындый да матур гайлә үзебезнең туган якта ныклы басып яшәп китәләр. Уллары мәктәпләрдә, шуннан инде югары уку йортларына кереп китәләр. Шамил Хикмәтулла улы нинди генә эштә эшләмәсен, бар җирдә дә зур җаваплылык, тырышлык белән эшли. АХШ начальнигы шуннан инде эталон заводында тәэмин итү бүлегендә зам була. 1998 елда курсларда белемен камилләштерә. БДУ-да укып, арбитражныйда управляющий булып эшен дәвам итә. 10 еллап шушы эшендә эшли. Үзгәртеп кору җилләре бу гаиләгә дә кала. Эшләрдә кыскарту, бар нәрсәгә карашлар үзгәрү башлана. Эш тәҗрибәңә, үз акылыңа, үз көчеңә таянырга кирәк иде бу вакытларда. Бер тәртиптә барган тормыш каты үзгәрә. Сынауларга инде чыныккан гаилә бар яңылыкны, үзгәртүләрне үзләштереп, иртәгәсе көнгә өмет белән карый. Улларын өйләндерәләр, гаиләгә ике чибәр дә уңган да Лилияне, Эльвираны килен итеп төшерәләр. Уллары икесе дә матур, үрнәкле гаиләләр корып җибәрәләр. Кода-кодагыйлары да үзләре кебек уңганнардан. Бергәләп яшьләргә фатирлы булырга ярдәм итәләр. Илдар да, Илшат та үз эшләрен ача, атадан күреп ук юнган диләр бит. Эш өчен үзләренең КамАЗларын, оборудованиесын булдырып, эшләрен корып җибәрәләр. Шамил Хикмәтулла улының бар кешеләр белән дә яхшы эш итүе, кешелекле булу сыйфатлары яңа эштә ярдәм итә. Ул хәзер улы Илшат белән бергә эшли. Әтисенең тормыштан алган тәҗрибәсе Илшатның яңа эшенә бер зур ярдәм булып тора. Шамил белән Флисәнең, аларның улларының, гаиләләренең сөенечләре булып, дөньяларына нур чәчеп, оныклары Илхам, Нәлә, Эмир туа. Шамил белән Флисәнең тату гаиләсе эшли дә матур итеп, яллар да бәйрәмнәр дә оештыра белә. Гөрләтеп, кода-кодагылары белән бергә туйлар да туйлыйлар. Тормыш ямен аңлап, һәр шәк якын кешеләре, туганнары белән очрашып, күрешеп яшиләр.